Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Саратов өлкәсе Возрождение бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек матур юбилейлы туган көнен Яңа Зимница авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Ринат Рәшит улы Забиров каршылый. Беренчеләрдән булып, бу гомер тантанасы белән ихластан аны газиз әнисе Разия Усмановна һәм апасы Рәхинә Рәшитовна котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Аларның теләкләренә барча Забировлар гаиләләре дә бик теләп кушылалар. Ана кешегә бар баласы да бик кадерле. Әмма улы ана өчен аеруча якын була диләр. Чыннан да шулай икән. Үземнән ераграк яшәгән улымның көн сайын уянгач ничек хәлләре, ашады микән, эчте микән дип уйлана башлыйм. Аңа дуга кылып, гаиләсендә тынычлык, эшендә уңышлар сорыйм. Таң белән уянгач, күкләргә кулларым дугада күтәрелә дә, кич белән ятканда һаман аңа ярдәм сорап ятам. Улым тормыш иптәшем Наилә белән бик матур гомер итеп киләләр. Яраткан балаларын татулыкта тәрбияләп үстерәләр. Аларга без сыкланып карыйбыз. Раббым күзләребез генә тимәсен иде дибез. Авырлыклар да җитәрлек күрдегез. Шатлыклы мизгелләрегез дә байтак булды улым. Бергә булып, кулга-кул тотынып, Хак Тәгаләне үзегезгә юлдаш итсәгез, алдагы гомер юлларыгыз имин булыр Алла теләсә. Без исә сиңа шуны гына телибез. 55 яшь, ул ир атның югары басмага менеп, чын ир ат буларак җитешкән чагы. Бүген син дә кадерлебез әлеге үренне яуладың. Син йомшак күңелле, күркәм холыклы шәхес. Олыны олы, кешене кеше дип яши беләсең. Бүген бу матур бәйрәмең көнендә без сиңа ихластан алтындай егет булып калуыңны алдада телибез. Гел шулай без якыннарыңа карата җан атып яшә. Безнең дә сине яратканыбызны һәм хөрмәт итүебезне бел. Бүген улым 55, җитештең ир ат булып. Яшә алда хатының белән бәхет, шатлыкка тулып. Кадерле, сөйгән улкаем, сөекле абыебыз, сиңа без ихлас күңелдән бары бәхет телибез. Өебезгә кайтып кергәч, кояш уянган була. Синең белән бергә чакта күңел шатлыкка тула. Котлы булсын юбилеең, кайгы хәсрәтләр күрмә. Якыннарың югалтуын, әше хәсрәтен белмә. Хөрмәтле Ринат Рәшитович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Таң яктысын каршы алып, дугалар укый башлыйм. Изге Коръән аятләрен улкаема багышлыйм. Уймадасың исемдә, тәүлек әйләнәсендә. Улыма дуга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыкаем улыгынам, юлыңа булсын уңгырына. Кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгына. Тәүфиклы бул, акыллы бул, диеп сиңа көч бирәм. Үземне дә бит әлин, шулай итеп үстергән. Уймадасың исемдә, тәүлек әйләнәсендә. Улыма дуга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыкаем улыгынам, юлыңа булсын уңгырына. Кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгына.
Гомерең бәхеттә үтәр. Синең бәхетле бул, синең бәхетле бул, миңа гомерләр үтәр. Уймадасың исемдә, дәүләт әйләнәсендә. Улымадыга теләкләр, улымадыга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаеп улыгынам, юлыңа булсын уңгына. Кайлардағы найырсың да, кайлардағы найырсың да, исән генә булгына. Синең өчен гомерем буе дугаларда булырман. Кайтуыңны көтә, кайтуыңны көтә, гел сагынып торырман. Уймадасың исемдә, дәүләт әйләнәсендә. Улымадыга теләкләр, улымадыга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаеп улыгынам, юлыңа булсын уңгына. Кайлардағы найырсың да, кайлардағы найырсың да, исән генә булгына. Кайлардағы найырсың да, кайлардағы найырсың да, исән генә булгына. Улыккаем улыгына. Ринат Рәшит улы Забировны матур юбилей тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Наилә, балалары Ринат, Розалия, Алсу һәм Марат котлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен ирештерәләр. Бердән-берен. Йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша. 55 яшең тулган көндә сиңа котлау булып бара бирешсен. Син булдыклы ир, балаларыбыз өчен кайгыртучан әти, барлык туганнарың, дусларың өчен төпле киңәшче. Менә инде озак еллар бергә матур яшәп киләбез. Шул дәвердә язмышның әшесен дә, төшесен дә татыдык инде дигәндәй. Ләкин бар авырлыкларны да бердән булу сәбәпле җиңеп чыга алабыз. Алда да мәхәббәтебез сүнмәсен, хөрмәтебез сүрелмәсен иде. Кадерле тормыш иптәшем, бердән-берем. Йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша сиңа котлау булып бара бирешсен. Син булдыклы ир, балаларыбыз өчен кайгыртучан әти, барлык туганнарың өчен төпле киңәшче. Синең белән генә, хәтта кара көндә бөтен кайгыларым югала. Синең белән генә үрмә гөлдәй бергә яшәү рәхәт якты дөньяда. Безнең өебезнең ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең бүген олы юбилее. Хөрмәтле әтиебез, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Син безнең өчен гомер буе иң якты үрнәгебез булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киңрәк, изгерәк йөрәк юктыр дөньяда. Яшә әткәй, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Без бәхетле әткәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген 55-ң тулганда. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәр чак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә күңелләрдә оча күбәләк. Горурланып сокланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Котлы булсын юбилеең әткәебез, тигез булсын тормыш юлыгыз. Йөрәктәге кайнар хисләр белән иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Менә шундый җылы, олы мәхәббәт белән сугарылган теләкләрне сезгә, кадерле Ринат Рәшитович, яраткан тормыш иптәшегез һәм балаларыгыз җиткерәләр. Аларның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегездә бәхет, шатлыкта үтсен. Алдагы җырыбыз сезнең юбилеегыз көнен тагын да матурлап җибәрсен иде.
бергәләшеп паратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Durmalı yıllarda zor tayanış paratlar. Aşıklarga bәхет üçün кирәк бит пар канатлар. Aşıklarga бәхет üçün кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Yazmış yerinde kişini yırak yaklarga. Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklarda. Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklarda. Tau mengende ныклы kирәk bir-берсенә paratlar. Balkып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. 55 яшьлек юбилей тантанасын каршы алучы Ринат Рәшит улы Забировны бүген Хвалынск шәһәреннән бер туган апасы Асия Рәшитовна, җизнәсе Рушан Равилович, балалары Раил, Наил, тормыш иптәше Юлия, Руфина һәм кудагысы Рәйсә апа бала оныклары белән котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бер кан, бер җан булган иң кадерле, бер бөртек энемне матур юбилее белән котларга ашыгамын мин. Мине гомер буе яклап, саклап яшәгән иң кадерле энем. Менә сиңа 55 яшь тула. Ышанып та булмый. Каяра вакыт узып киткән икән. Тоймадык та. Ләкин балачак артта калып, без улыгаеп, үз гаиләләребез, үз балаларыбызны барлыкка китердек. Энем, иң якыным, котлыйм сине юбилеең белән. Бу бер көнлек дөньяда ешрак күрешеп, аралашып яшәргә язсын. Гаиләңә тынычлык, балаларың да сезне бары шатландырып торсыннар якыным. 70 түгел, 60 да түгел, тик үзеңчә 55 түгәрәк. Энем, синең матур бәйрәмеңне гөр китерик әле бергәләп. Без өчәүләп җитәкләшеп үстек. Миңа да бит бары шул чама. Мин бит синең иң яраткан апаң. Син бит энем якын, бел, аңла. Ир туган ул бигрәк якын икән. Яхшы дус та, төпле сердәш тә. Ярый әле син бар, ышанычлы кеше кирәк чакта киңәшкә. Яшьлек еллары да узып киткән, хатирәләр калган күңелдә. Гомер сукмакларын ике якка сузган язмыш апа энегә. Син бер якта, ә мин икенчедә. Күп чакрымнар бүлә араны, тик аерып булмый бик озакка бер анадан ике баланы. Минем үз гаиләм бар, синеке дә, ләкин һаман урта кешебез. Чөнки бер кан белән гомерлеккә бергә бәйләнешкән кешебез. Син туганга 55 ел бүген. Янәшәңдә гомер юлдашың. Найла белән бергә башладыгыз тормыш чишмәгезнең юл башын. Мәхәббәтнең җимешләре булып үсеп килә балаларыгыз. Балаларым диеп яна кия алга бара гомер юлыгыз. Без бит сине бик тә яратабыз, сыкланабыз, күзләр тимәсен. Кайгы хәсрәт, шир сырхаулар бердә сезнең яныгызда йөрмәсен. Юбилеең котлы булсын энем.
Аралашып яшик, гөрләшеп, шатлыкларны бергә уртаклашып, авыр вакытларда берләшеп, гомерләрнең башы гына әле, зур бәхетләр алда көтсеннәр. Балаларыгыз матур гаилә корып, күп оныклар бүләк итсеннәр. Ак бабай һәм ак әбиләр булып, яссын оныкчалар сөергә. Балам, баласының балалары балдан татлы икән дияргә. Тагын бер кат тәбриклибез сине. Гел яхшылык кына тели күңел. Онытмыкчы, без бит бер тамырдан, бер анадан туган апа, эне. Кадерле Ринат Рәшитович, бер туган апагыз гаиләсе белән сезнең бүгенге иртәгезне аеруча матур итәселәре килә. Шул сәбәпле бүләккә җыр юллыйлар. Әттидән алганысың батырлык, әннидән җыйганысың сабырлык. Тырырсың, уңганысың, һәр яклап булганысың, сиңа карап хәйрәнеп калырлык. Дөньяга нур тулган, дөньяга җыр тулган, туганыбыз безнең син тугаш. Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип, яннарында синең без булгаш. Суынмасын безнең каралар, гомер күпмегенә үтсә дә, яшә батыр булып, яшә матур булып, яшең нишәләргә җитсә дә. Дөньяга нур тулган, дөньяга җыр тулган, туганыбыз безнең син тугаш. Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип, яннарында синең без булгаш. Бәйрәмеңне бүген кутларга, җыелышып килдек яныңа. Нигенә булмасын тиешбез һәр вакыт, без туганнар булып калырга. Дөньяга нур тулган, дөньяга җыр тулган, туганыбыз безнең син тугаш. Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип, яннарында синең без булгаш. Дөньяга нур тулган, дөньяга җыр тулган, туганыбыз безнең син тугаш. Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип, яннарында синең без булгаш. Яннарында синең без булгаш. Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип, яннарында синең без булгаш. Ринат Рәшит улы Забировны 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан Электросталь шәһәреннән апасы Рәшидә Усмановна, улы Шамил, тормыш иптәше Галя балалары белән, Яңа Зимница авылыннан апагыз Хадиша Усмановна, балалары Гөлнәзирә, Газинур, Гүзәлия гаиләләре белән,
апагыз Расимия Усмановна, балалары Наилә, Гөлфия, Галия гаиләләре белән, Иске Мастяк авылыннан абыегыз Рөстәм, тормыш иптәше Зәкия, балалары Рушан һәм Ирек гаиләләре белән, Тольятти шәһәреннән сеңелегез Эльмира, энегез Иршат, Иске Кулаткадан сеңелегез Мәрьям гаиләләре белән изге теләкләрен җиткерәләр. Ишле гаиләнең бәхете ул туганнар күп булуы. Без бу яктан бәхетле. Бүген олы гаиләбезнең бер әгъзасы 55-ле юбилейын каршылый. Ринатыбыз ярдәмгә ашыгучан, җаны тәне белән туганлыкны саклаучы кешебез. Ул авыр чакта да, шатлыкларда да беренче булып килә. Тату гаиләсенә дә без бары сокланып, һәм алар белән горурланып яшибез. Кадерлебез, ел саен еллар уза. Һәр ел туган көннәр кабатлана. Быел да мартның 31-е җитте. Котлыйбыз сине бәйрәмең белән. Кадерлебез безнең, синең оптимистик рухың, бар авырлыкларга да елмаеп каравың күпләрне таң калдыра торгандыр. Без дә сине яратып, сагынып яшибез. Гаиләң синең үрнәк өлгесе. Үзең дә син эшне сөеп, ялкаулык белмичә, ару-талу сизмичә эшли торган авыл ираты. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакны хаклап, атлык бергә гомер үренә. Озын гомер бирсен Аллаһы сиңа, сызламасын аяк кулларың. Кайгы хәсрәт күрми исәнлектә үтсен синең гомер юлларың. 55 яшьлек гомер кыска түгел, тик уфтанма килде дип картлык. Шушы яшькә җитеп, бәхет белән яшәүләре үзе зур шатлык. Туганнарың өчен генә түгел, бик күпләргә үрнәк көзгесе. Булгандыр ул гомер барышында якыныбыз көннәр төрлесе. Котлы булсын олы юбилейең, алда көтсен бик күп бәйрәмнәр. Кабул итеп бездән алса идең изге хисләр тулы бәйләмнәр. Ни соң энем туган көннәр, алар бит һәр ел килә. Бүген синең туган көндә кояш елмаеп килә. Сизәсеңме, сине җилләр сыйпап узды иңеңнән. Бу без идек, җибәрдек бит җылы сәлам үзеннән. Барысы бар, саулык кына бер Аллам кызганмасын. Күңелләрең сагышлардан, сагынулардан тулмасын. Язсын бергә күрешергә, ешрак булып ел саен. Сагынулардан иелгән бит акмарларда аккайын. Хөрмәтле Ринат Рәшитович, юбилейегез мөбарәк булсын. Алдагы матур җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булып татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен. Җиңел бергә кайгыларны, шатлыкны да тик бүлешкә шул бик татлы. Алыштыра алмый якты бу дөньяда, беркемдә ул туган дигән бөек затны. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен,
Күңел сылытырлык ачы җилләре исмәсен. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен. Йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşümәсен. Кара мәче араларны һич кисмәсен. Күңел сылытырлык ачы җилләре